Бүгінгі тапшыруда, дуслар, бары бір генә кытлау хаты яңгырар. Әлеге кытлау сәләмен біз Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына юлларбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Халимә Хакимовна Исхакова каршылый. Аны гүзәл бәйрәме белән яраткан ире Равил Ибрагимович, Мәскәү шәһәреннән кызы Илмира, кияве Марат, Самара шәһәреннән улы Радик, килене Римма, Усть-Кулаткадан кодагыйсы Роза, кодасы Мөнир, Новоспасск бистәсеннән кодагыйсы Зифа, кодасы Рафаэль, кодачалары Рамил, хатыны Ирина, балалары Арина һәм Тимур котлыйлар. Минем яраткан хатыным, сөекле әниебез, ишле гаиләдә Урта Терешка авылында Хамзиннар гаиләсендә дөньяга килә. Бала чактан ук тәртипле гаиләдә үскән кызны әти-әнисе эшкә өйрәтә. Уңган кызга күзем төшеп, ничек кенә булса да үземнеке итү хыялы белән яна башладым. Мәхәббәтем аңа карата шул кадәр көчле иде. Юлымда очраган бар киртәләрне дә җиңеп чыга алам төсле тоелды. Әйләнешеп, гаилә кордык. Бер-бер артлы мәхәббәт җимешләребез, балаларыбыз туды. Әниебез авылда төрле җирдә хезмәт куйды. Ул төзүчелек эшендә дә, пищи комбинатта да намуслы эшләде. Авылда оешмалар таркалып, эш калмау сәбәпле, соңгы елларда ул бары өйдә торып, изге эшкә, мәчетне җыештырырга алынды. Аның кулыннан килмәгән эше дә юктыр. Ул бик пөхтә, уңган, ару, тырыш, сабыр кеше безнеке. Башлаган эшен җиренә җиткерми туктамый. Без якыннары өчен ул кадерле хатын, иң яраткан әни дә була белде. Мөмкинлек чыккан сайын без әти-әниебез янына ешрак кайтырга тырышабыз. Әниебезнең хәер-фатихасыннан башка тормышыбызны күзаллый алмыйбыз. Ул безгә бар яктан да үрнәк булып тора. Кайнанасын да бик матур итеп тәрбияләп, соңгы елына озатты. Үз әнисенә дә ул көн сайын йөреп хәлен белә, булдыралганча ярдәм итә. Әлеге изге эшләренең әҗер-савапларын ике дөньяда да биләргә язсын үзенә Раббым. Кадерле без, яраткан хатыным, газиз әнкәебез, сөекле кодагыебыз, матур туган көнең белән чын күңелдән сине котлысыбыз килә һәм бары ихластан исәнлек-саулык, озын гомер телибез. Әткәй белән алда да бер-берегезгә терәк булып, бер-берегезгә юл биреп яшәгез. Без дә сезнең өчен гел куанып торыйк. Котлы булсын туган көнең, теләкләр яңгырасын. Күргән бар дустың, белешең, туганнарың сыклансын. Сыкланырлык кеше дә син, кайчан таңнар калабыз. Бар эштә дә, бары синнән үрнәкне без алабыз. Армый-талмый эшлисең син, зарланмыйсың тормышка, вакытыңны уздырмыйсың һич заяга да бушка. Гомердә дә эзләмәдең олы-олы байлыкны, каршы ал син исәнлектә алда көткән картлыкны. Барыбыз да яннарыңда булык картлык көнеңдә, тыныч уссын, имин үтсен синең ни бар төнеңдә. Сагынырлык хатны яздык, теләкләрне сайладык, бары сиңа гына диеп, матур җырны юлладык. Кадерле Халимә Хакимовна, бар якыннарыгыз да бүген сезнең кәефегезнең күтәренке булуын телиләр. Без дә аларга кушылабыз һәм алар сайлаган җырны бүләккә юллыйбыз. Ниләр бүләк итим икән, күңелем күрим икән, белсәм иде әнкәй
кояшлар сайраган чакта